Жарахат алынган инде. Ул үткәндә калган. Бу хәл теләсә кайчан, теләсә кем белән була ала. Тормыш бер урында гына тукталып калмый. Киләчәк турында уйларга кирәк. Аның нинди булуы үзебездән тора. Кайбер кешеләр аңлый, карашлары уңай, ә кайберләре бөтенләй аңламыйлар. Алар уйлавынча, без икенче дөнья кешеләре. Бер вакыт шулай ике кыз яннан үтеп барам. Мине күрү белән тизрәк китү ягын карадылар. Миннән шулай куркырлык нәрсә эшләдем әле мин? Энекәш моны күргәч бөтенләй шаккатты. Ул сезнең кебек үк гади кеше бит дип аңлатырга тырышты ул. Барыбер ниндидер куркыныч әйбер күргән кеше кебек китеп бардылар инде. Кайберләре күз карашы белән озатып кала. Үзләренчә нидер уйлыйлардыр инде. Инвалид арбасында утырган кеше түгел дип саныйлар. Бу тормыш кануны. Вроде одет-то нормально. Начар киенмәгәндә бит инде. Урам буйлап барам. Бигрәк яшь дип кызганалар. Акча сузалар. Йөри алмыйсың инде диюләре күңелгә тия. Моннан соң яңа тормыш башланды. Бөтенләй башка тормыш. Всё, пошла другая жизнь. Всё. Готов? 4 минуты осталось. Әзерме? 4 минут калды. О, Рафик дал, а? 2 и 1. О, Рафик кертте. Виталик, у тебя здесь как проезжий двор. Люди проезжают как хотят. Виталик, синең монда теләсә кем керә. Кешеләр ничек тели, шулай йөриләр. Бер кешендә туктатмыйсың, туктатырга кирәк. Бер тапкыр Андрей үтеп китте. Кемне дә булса якларга кирәк бит инде. Әйдәгез, хәзердән үк булай сөйләшик. Сорауны башка төрле итеп куйыйк. Кая барасың, кая китәсең дигән сүз булырга тиеш түгел. Башта үзеңнең нинди юл белән барганыңны белергә кирәк. Без бүген парларда эшлибез. Алга таба нәрсә эшләү сезнең үзегездән тора. Һәрбер кеше шундый кичерешләр аша үтә. Өйдә утырасың, йокыдан торасың, ашап эчәсең, йокларга ятасың, көн үтеп тә китә. Ә монда аралашу, физик яктан үзеңне ныгыту, шөгыльләнүләр вакытында нәрсәгә дә булса ирешәсең. Һәрбер эшләгән эш ныклы адым. Беренче чиратта шөгыльләнүләр кешенең үзендә ышаныч барлыкка китерә. Ул башкалардан өйрәнә, күзәтә, аралаша һәм тирә-юньдәгеләргә карата ниндидер төгәл бер фикергә килә. Ә спорт бу очракта бик нык ярдәм итә.
Күптән түгел генә бергә гомер итүебезнең 17 еллыгын билгеләп үттек. Барысы да яхшы. Все нормально. Барысы да яхшы. Нормально. И спорт тут, Монда это спорт общение, та, үзара аралашу да. смена обстановки. Все, здесь все. Монда барысы да бар. Страх и непонятие, что это такое. Курку, аңлашылмаушанлыклар битәрли инде. Переживает всё равно. Яңа там, җәрәхәт пальцем алу в борчуга нос, сала. Бер тапкыр күзгә эләктеләр. Үзеңне үзең сакламыйсың диләр. Расстраивает, да. Ты не уберег себя. Я говорю, да. Аңлатырга туры килә. То есть вот я сходил, объяснил, что я весь завязан. Мин үз арбамда уйнамыйм. Махсус спорт өчен арбалар бар. Все, потом показал фотографии, показал, как мы играем. То есть, Үзебезнең видео. уйнаган уеннардан фотосурәтләр, Всё, вот видеолар щас күрсәтәм. Она уже спокойно. Да, мы это, ну да, но здесь я более независимый, я нашел себе. Монда мин именно беркем то, белән что дә я бәйле вот, түгел. ну, я Җаным, вкладываю тәнем душу, белән вкладываю бирелеп себя, уйныйм. вот я Үз отдаю юлымны себя, таптым. Я нашел вот это Моны ничек дип атарга була соң инде? как любимая работа, что ли, как Яраткан это назвать? эш Любимое кебек дело. мөгаен. 2009 елның көзендә баскетбол буенча инвалид арбаларында беренче Россия ачык кубкы Казан шәһәрендә үтте. Украина сәлам. Харьков сәлам. Киев сәлам. Исәнмесез. Полина, җиңү булмаса, Приветствуем вас на земле Казахстана. Пошагово сізне güzel Татарстан жерінде. Желаем вам успехов, удачи, спортивных побед на вашем баскетбольном турнире. Уңышлар тілейміз сізге болашақ баскетбол ойындарында. бездә була торган турнир чын мәгънәсендә бәйрәм. Это настоящий праздник. Праздник. Бу длиной бәйрәм несколько берничә дней көн дәвам и итә. уже проходит 5-й год. В этом Бу году ел это юбилей юбилейный елы. год, когда он будет у нас проходить. Ул Можно уверенно сказать, Россиядә что в бер таком стиле, турнирда в таком әле виде үтмәгән для стильдә России узачак. турнир по баскетболу не проводят. 2009 ел. 3нче урынны Украина милли командасы. 2нче урынны Санкт-Петербург шәһәреннән Барслар. 1нче урынны Санкт-Петербург шәһәреннән Невский Альянс командасы яулады. Турнирда 8 команда катнашты. Татарстан баскетбол буенча инвалид арбаларында Россия ачык кубка ярышларында 4нче урынны алды. 4нче Россия ачык кубкын ачык дип игълан итәм. Можно сказать, даже более Хәтта смело. Европада да әлеге уен бу дәрәҗәдә Поэтому үтми. это наше великое достижение. Күп санлы что тамашачылар проводя җыела, этот турнир, кешеләрнең постоянно игътибары большое җәлеп количество ителә. зрителей, Мәктәп появляется большое укучылары количество аеруча да кызыксына. и понятно, что Бу интерес безнең у өчен зур общественности, уңыш. у людей, Әлеге у спорт школьников төре барыбыз өчен дә более яңалыкка проявляется к этому омтылу, ко всему виду. ирешү. Табигатьтә көчлеләр дә, көчсезләр дә юк. Табигатьтә һәр кемгә урын бар. Рухи яктан нык, көчле кешегә дә урын бар. Әле үсеп, дөньяны танып, өйрәнүчегә дә урын бар. Үсәргә теләге булганнар сынмый, сыгылмый, югалып та калмый. Көчлеләр дә аңа комачауламый. Һәм көчлесе дә аңа кагылмаячак. Кешеләр табигаты да шундый. Һәр кемгә дә урын булырга тиеш. Мы знаем, что спорт для инвалидов – это средство реабилитации, точно так же, как искусство, творчество. Но баскетбол
Это прекрасный способ реабилитации. Инвалидлар өчен спорт ул сәнгать, иҗат итү кебек. Баскетбол алар өчен яшәү чыганагы. Ул үз алдыңа максат куеп, җиңүгә ирешү теләге, үзеңне күрсәтә алу. Үзеңдә сихри көч тойган кебек буласың. Бу спорт төре күпләр өчен үрнәк. Безнең менә дигән команда, ул турнирлар оештырыла башлаган елны барлыкка килде. Командабызга 4 ел, нәкъ менә турнирлар уздыруга 5 ел булганда, безгә дә 5 яшь булачак. Егетләр яшь әле, килгәндә тәҗрибәләре дә юк иде. Баскетболның нәрсә икәнен дә белми иделәр. Күбесе спорт белән бөтенләй шөгыльләнмәгән, катнашы да юк. Язмышлары спорт белән бәйле булыр дип уйламаганнар да. Шулай булуга карамастан, команда оешты һәм куелган бурычларны уңышлы гына үтәп килә. Үзеңне кирәкле итеп тоясың. Аны сүз белән генә аңлатып бетерерлек түгел. Аралашу, ярышлар, кайда да булса барып катнашып кайту. Егетләр белән үзара тәҗрибә уртаклашу. Үзеңнән көчлерәк көндәшең белән уйнау көч исти. Аны һәр яклап күзәтәсең. Җиңүгә ышаныч арта. Максатка ирешү өчен барысын да эшләячәкбез. Можно сказать, что наши ребята уже... Безнең егетләр үз эшенең остасы. Моны шахмат уены белән чагыштырырга мөмкин. Төрле алымнар кулланып уйнау кызык. Уен төрле яклап уйланылган булырга тиеш. Моңа чын профессионал, Россия җыелма командасының алдынгы уенчысы, команданың тренеры Василий Кочетков өйрәтә. Играющий тренер. Это нужно для того, чтобы люди становились добрее. Бу кешеләрне мәрхәмәтлерәк итү өчен кирәк. Балаларны тирә-юньдәгеләргә, якыннарына ярдәм итәргә өйрәтү өчен. Без сыйныфыбыз белән Барс канатлары командасы өчен җан аттык. Безгә бик ошады. Мин уен карарга килгәч һәрвакыт сокланып утырам. Авырлык белән булса да уйныйлар. Тормыш ямен югалтмыйлар. Бу искиткеч. Безгә караганда да яшәүнең нәрсә икәнен яхшырак аңлыйлар бит.
Виталий Раков бүләкләнә. Барс канатлары командасы. Ышаныгыз, кайберләрегезгә сөйләгәнем дә бар инде. Беренче тапкыр үткәрелгән турнирдан соң өйгә кайткач, ярты сәгать үземә урын таба алмыйча йөрдем. Туганнарым, син кая булдың? Нәрсә эшләдең дип сорарга тотындылар. Мин баскетбол уенында хокымдар идем дидем мин. Нинди баскетбол? Синең белән нәрсә булды дип сорагач, инвалид арбаларындагы баскетбол дип җавап бирдем. Минем күздән бер туктаусыз яшь акты. Бер генә сүз әйтәсем килә. Сез үз һөнәрегезнең чын остасы. Ни өчен икәнлеген дә аңлатам. Чөнки сез Россиядә иң көчле кешеләр. Сез бер нигә дә карамыйча яраткан эшегез белән шөгыльләнәсез һәм аннан тәм табасыз. Россиядәге иң көчле кешеләр ул сез.